Sovereign states have the right to make their own decisions and choose their own alliances. Суверен дәүләтләрнең үз карарларын кабул итәргә һәм үзләре теләгән дусларны сайларга хокукы бар. Русиянең суверен Украина җирен оккупацияләвен, монда мин сезгә ачык итеп әйтим, Русиянең Крымны аннексияләвен Америка танымады, танымый һәм бер кайчан да танымаячак. Әмма үзегездә дә көрәш бара. Коррупциягә каршы тарихи көрәш. Украина яңадан үз халкының өметен үзә алмый. Уңышка ирешсәгез, чын мәгънәсендә ирекле һәм демократик Украинага нигез салучы булачаксыз. Truly free, democratic, united Ukraine.